Татар журналистикасының улуг галиме Илдар Низамовка 3 сентябрьдә 80 яшь тулды. Бу көннәрдә ул әлеге бәйрәмне дусларын җыеп, чара итеп уздырмакчы була. Гомере буе Казан ыгзыгысында яшәп, эш иткән галим бүген авылда табигать кочагында яши. Үзенең Нива машинасына утыра да әле гөмбәгә, әле балыкка чыгып китә. Хәзер исә ул туган көн уңаеннан булачак бәйрәм чараларына чакыру кагазларын өләшеп кайтып килә. Илдар абый үзе юбилей сүзен сөйми. Бу чараны да ул туган көн түгел, ә яңа китабымны тәкъдим итү чарасы дый. 80 яшькә җитеп тә ул әле пар канатлы, иде аны яраткан тормыш яры Мөфтия апа көтеп тора. Илдар абый гомере буе фән белән бер рәттән бакча белән дә мавыга икән. Беренче итеп ул безне үзенең бакчасы белән таныштырды. Бакча уртасында кечкенә генә кырылма да бар. Бу җирне ул иҗат бүлмәсе дип атый. Урамда кояшмы, яңгырмы, кар, буранмы дигәндәй галим шунда иҗат итә икән. Бу бүлмәчектә күп кенә язучының да булганы бар ди ул. Машина белән, Нива белән алып биреп, менә ярабыз. Әле үзем ярдым, быел да кара нинди утыннар. Монча ягырга, салкын аткач игә дә ягам әле мин. Газ белән утын исе чыга теге кайын исе. Тәмле бит. Йорты белән таныштыргач, берәр чокыр чәй эчкәч, Илдар абый безне кармакларын җыеп үзенең яраткан шөгыле балык тотырга алып китте. Гаҗәеп матур җирдә, формаль булмаган мөхиттә без галим Илдар Низамов белән татар теле язмышы, аның киләчәгенә кагылган җитди мәсьәләләр турында сөйләштек. Илдар абый, татар теле Татарстанда дәүләт теле дип конституциядә язылган, чыннан да татар теле урыс теле дәрәҗәсенә күтәрә алмады. Сәбәбе нидә? Чын дәүләт теле итәр өчен нишләргә кирәк? Без дәүләт телен һичшиксез аралашу теле буларак, дәүләт теле буларак, хөкүмәт теле буларак, рус теленнән башка яши алмыйбыз, аңлашыла. Но шул ук вакытта шушы телдә сөйләшүче башка милләт кешеләре, әгәр алар үзләрен мустақил милләт дип саный икән үзен, ул ана теленнән башка яши алмый. Димәк, телне саклау, шушы телдә аралашу, ул халыкның үзеннән тора. Халык шуны аңлый икән, халык шуны үзенең ихтияҗы дип саный икән, шул вакытта тел яшәячәк. Әгәр дә халыкта шундый ихтияҗ юк икән, ул дәүләт белән идарә итүдә, яшәешендә, мәктәптә, балаларын укытуда башка телне үзәккә куя икән, юк, аның үз теле беркайчан да сакланмаячак. Менә шуңа күрә татар теле, татар милләте үзенең теле өчен, үзенең милли үзенчәлекләре, гореф-гадәтләре өчен меңнәрчә ел буе, гасырлар буе саклаган, үз аңында саклаган. Әгәр сакларга булдыра алмаса, көрәшкән, сугышкан. Менә нәрсә турында сүз бара. Шуңа күрә кайбер яшьләрдә хәзер ничектер бу кирәкмәгән тема инде, булмый инде ул дигән теге шиклерәк, күңелсезрәк уйлар йөри. Юк. Илдар абый, сез гомерегез буе сөйләм теленең чисталыгы, дөрес язу өчен көрәшкән кеше. Күп журналистларны өйрәттегез. Эшчәнлегегезнең нәтиҗәсен күрәсезме? Бер кайчан университетта бер генә профессор да телгә осталык өйрәтә алмый. Ана теле. Шуңа күрә мин соңгы елларда фәнгә керттем бер төшенчә, тел тыйымлау дигән. Менә укыту процессында, мәгърифәттә, мәктәптәме, балалар бакчасында шушы тел тыйымлау дигән төшенчә булырга тиеш. Әгәр балада тел тыйымлау дигән юк икән, аны аерып алып, башкалардан аерып алып өйрәтергә кирәк. Мәктәптә шундый тел тыйымлау сәләте өстә булган балалар бар икән, аларны аерым төркемләп өйрәтергә кирәк. Заманында без әле студент булган вакытта тиешле җирдә безне мактадыгыз, тиешле җирендә тәнкыйтен әйттегез. Бүген телевидение, газеталар укыйсызмы? Татар теле журналистикасының өстенлекләре, кимчелекләре нидә? Журналист алып баручыларның сөйләм культурасы турында ниләр әйтә аласыз?
Аларны мин күзәтәм, укытучы буларак, остазлары буларак күзәтәм. Шуңа күрә карыйм язмаларын, материалларын. Бүгенге бәла тагын әнә шул сукырларча ана телебезнең тәмен онытып, тел тыйымлау югалтып, руска өйрәнү. Мин күптән түгел шәкертемә шалтыратып әйттем. Менә ди бер композиция бит тагын яңа композиция бирәбез ди. Ул Кәккүк дигән җыр икән Илһам Шакировның. Нинди композиция? Урысның бүген һәр радиосын тыңла, композиция ди. Чит илләрдәге теге акыру-бакырулар, музыка фәлән дигәнне җыр дип әйтергә телләре әйләнми, песня дип әйтергә. Алар аны уйлап чыгарган композиция дип. Хәзер безнең татар талып баручысы шуны композиция ди. Ну нәрсә инде бу эме? Журналистлар еш кына сүз иреге турында сөйләшергә ярата, бигрәк тә Русиядә икътисади кризис вакытында аның матбугаттагы сүз ирегенә тәэсире бармы? Сез массакүләм мәгълүмат чараларында цензура бар дип саныйсызмы? Мин 50 ел, менә 80 ел яшим, мин 70 ел гомеремне журналистика белән бәйләгәнмен. Үзем яздым. Язган журналистларның эшен өйрәндем, анализладым, махсус фәнни юнәлештә. Һәм шушы тәҗрибәне студентларга бирдем. 30 ел журналистларны укыттым мин. Мин шушы совет чорында турыдан-туры цензура белән бәйле идем. Цензурага бәйле түгел дип әйтә алмыйм мин. Чөнки мин үзем язудан тыш башка авторларны редакцияләдем. Мөхәррир булып узак еллар эшләдем. Бүлек мөдире булып эшлидерим. Шуңа күрә әлбәттә миңа тыю нәрсә? Милләт беренче чиратта мин шушы газетны укучыга кирәкмәгән әйберне тыярга кирәк дип санадым. Укучыга кирәкле әйбер языла икән, мин әле нәрсәдер тыялар дип санамыйм. Мин 4-5 газетны көндәлек укып барам. Һәр хәлдә дәүләт газетлары белән шәхси газетларны хәзер ничектер кара каршы куюмы шунда? Юк. Безнең газет белән Ватаным Татарстан, бигрәк тә Татарстан яшьләре, Ватаным Татарстан газетлары арасында аерма күрмим мин. Андагы журналистлар һичшиксез милләтенең балалары. Милләтне читтән килмәгән бит алар. Шушы үз халкы, үз авылы кешеләре, үз әтияниләре өчен язалар бит. Ничә балар каршы килергә тиеш диеме? Илдар абый, журналистика факультеты аерым юк. Татар журналистикасы кафедрасы язмышы да кыл өстендә. КФУда бар нәрсәне дә эрләндерү бара. Милли кадрларны әзерләү эше ни булып бетәр дип саныйсыз? Бу яктан килгәндә инде борчулар юк түгел шул. Юк түгел. Бердән-бер университет, иң югары университет татар халкы өчен, Татарстан өчен генә түгел бит бу. Бөтен Россиянең татар халкы, татар матбугаты өчен унлап газет чыга, Башкортстанда гына татар телендә ничә газет чыга. Без бит Татарстан өчен генә түгел, шушы татар дөньясы өчен укыта торган журналистлар үзәге бит университет. Шулай булырга тиеш дим мин. Димәк, үзәк икән, анда шушы университетта журналистларны әзерли торган үзәк булырга тиеш. Ул формаль бар. Менә журналистика мәктәбе дигән бер структура ачылды бит. Ул факультетны әлбәттә алыштыра алмый. Әмма бөтенләй үк өметсез түгел дип. Менә нинди юл белән китәрләр? Һәр хәлдә татар булай дип уйлыйм мин. Тарихта татар журналистикасының, татар матбугатының 100 еллык тарихы бар икән. 100 еллык тәҗрибәсе бар икән. Бу тарих өйрәнелергә тиеш. Бу тәҗрибә өйрәнелергә тиеш. Инде өйрәнелә икән, ул тапшырылырга да тиеш киләсе буынга. Менә эш концепция, эш кыйбла университетта беренчедән Татарстанның үзендә журналистика үзәге һичшиксез булырга тиеш дип. Моның өчен әлбәттә милли университет кирәк. Бу башка белгечләр әзерли торган катнаш ниндидер университет эчендә булып кына андый зур вазифаны үтәп булмый. Илдар абый, һөнәрегезне дөрес сайлаган дип уйлыйсызмы? Үткән вакыйгалар, менә шушы вакытта шуны эшләгән булган булсам дигән үкенечләр булмадымы?
Юк укымын берсенә дә. Мин кылачым җиткәнчә тырышлыгымны салып, эш кыйблада эшләргә тырыштым. Алай булай дөнья чыннан да ниндидер язмыш белән әле дәвам итәргә туры килсә, мин шушы кыйблаларны дәвам итәр идем. Аллага шөкер, язам да әлегә. Өр-яңа парчаларым чыгарга тора гәзиткә тапшырдым. Берәр сәгать сөйләшүдән соң караңгы төшә башлады. Кайтырга җыенганда әңгәмәләр алып барып, балык та тоттырмадыгыз дип шаярды Илдар абый.